безге изге Рамазан ай булган ой безге зур бәйрәм дөньяга ул биргән ям бүген мөэминнәргә шатлык аларның йөзләрендә хаклык Рамазан ае килгәнгә торадыр нурлар балкып шөкер кылабыз Аллаһка ирештирде Рамазанга Рамазан рузасын тотып хисапсыз әҗр алмаган Рамазан айы хөрмәтле башка айга караганда нәрсәләр алып барырбыз мәңгелек йортка барганда намаз укыйк роза тотыйк Ходаем савабын бирер Рамазан айы хөрмәтенә гөнаһларыбызны ярлыка Роза тоткан бәндәләрнең кыямәттә йөзе актар ихлас белән тоткан булса барча гөнаһлардан актар бу Рамазан айларында килер кадер кичәләре роза тоткан бәндәләргә исәр җәннәтнең җилләре бу Ходаеңның хөрмәтле айы Хуш килдең бөек Рамазан барча безне бергә җыйдың Ла илаха илляллах барча безне бергә җыйдың Ла илаха илляллах барча безне бергә җыйдың Ла илаха илляллах Тоткан розаларыбыз кабулланган